Жей айларын көтіп аласыз бит инде, гастрольдә булачаксызмы, әллә рәхәтләнеп диңгез буйларында ял итәргә хыялланасызмы? Диңгез буйларында гына түгел, җәмәгать, быел җәй көннең, җәй айларының рәхәтен күреп каласым килә. Ел сайын көз айлары җиткәч, нишләп соң менә тагын бер җәй үтеп китте, шушының рәхәтен күреп калмадым дип. Җәй ул нәрсә? Ул табигатька чыгарга кирәк. Үзебезнең табигатьләребез дә бик матур. Шунда чыгып, менә гаилә беләнме, дуслар беләнме, шунда балык тотып, шунда ниндидер ашлар пешереп, шунда рәхәтләнеп, менә җәйнең кояшын, бөтен энергиясен алып яшәү бик кирәк, бик мөһим дип саныйм. Шуңа күрә минем өметләрем бу җәйгә менә шундый табигатьнең бөтен күңелгә булган, организмга булган файдалы әйберләрен алырга. Күп артистлар үзләрен фотога төшерергә яраталар диңгез буйларында. Шуннан да сез күбрәк авылларда төшәсез, әйме? Табигатьне, безнең табигатьне яратасыз. Юк, үзебезнең табигатьне яратам, ләкин чит илдәге булган диңгездә дә булырга яратам. Гомумән, җир шары ул кеше өчен Ходай Тәгалә тарафыннан тудырылган. Шуңа күрә кеше үз гомере эчендә, кыска гына гомере эчендә җир шарын күреп тә калырга тиеш. Бу, димәк, сәфәр дә кылырга кирәк. Рәхмәт. Җәйне кем көтеп алмый инде безнең илдә, бигрәк тә. Безнең өчен ул бит инде кыска гына. Ел буе җәй булса, кызык булмаса, дөрес әйткәндә, ниндидер зур планнар кормадым. Кайдыр барырга да җыенмыйм. Ничектер эшләргә, үземнең хуҗалыкта эшләрем җитәрлек була берсә, җәй аен бушка узгармаска идек. Концертлар да күп кенә. Теге үземнең концертлар сезонны кичә генә яптым. Бар чакырулар, бар сабантуйлар, бар ниндидер авыл юбилейлары төрле. Җәйне елдагыча инде исән сау тырыш кына булсын дөньялары. Әзерлек, әлбәттә, яңа җырлар, яңа юморлар. Ял итәргә каядыр. Хәзер мин киләм.